Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шәһәрдәшләр фатирда һаман җылы юк диләр. Ни өчен кайбер идарә итү компанияләре җылыны бирмиләр. Көтелгән җир асты кичү төзелеше ахырына якынлаша. Шәһәрдәшләр юлны кайчан куркынычсыз кичә алыр. Мәктәпләрдә татарча укыту, Шавылда татар конгрессының вәкилләре һәм белем бирү учрежденияләре директорлары белән киңәшмә узды. Бу хакта тулырак Мәргәм Файрушина. Шәһәрдәшләр фатирларда салкын дип зарлана. Социаль объектлар өчен ягулык сезоны 18 сентябрьдә, торак йортларда 25 сентябрьдә башланырга тиеш иде. Әмма һава торышы начарлану сәбәпле барлык идарә итүче компанияләргә 23 сентябрьдән җылылык бирү турында күрсәтмә бирелде. Шуңа да карамастан дистәләгән йортларда һаман салкын. Шалтывының кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать иткән 40 һәм 31 микрорайоннарда яшәүчеләр шундый хәлдә. Шәһәрдәшләр белән хәбәрчебез очрашты. 40-10 адресы буенча Фәрзинә Мөхәммәтҗанова яши. 80 яшьлек ханым иртән торга газ плитәсен кабыза. Фатирында салкын, җылыныр өчен шулай эшлим ди шәһәрдәшебез. Өйдә салкын, 5 кат кием, 3 кат одеялосында йокларга кирәк. Мондый галәмәт Чаллыда булганы юк бугай. Әлеге йортка мәхәллә идарә итүче компания хезмәт күрсәтә. 31-12 йорты да әлеге оешмага карый. Биредә дә җылылык булмаудан интегәләр. Ишеттерем менә кызларга китермен дип торам, аларда да юк. Ну алар пич куялар. 17 градус. Өйдәге җылылык. Мәхәллә идарә итүче компаниясенә караган барлык йортларда да җылылык әлегә бирелмәгән. 108 күп катлы йортның барысы да җылылык кабул итәргә әзер дип аңлаттылар белгечләр. Махсус күрсәтмә генә юк. Татэнергодан наряд булу белән сразу җибәрәбез. Безнең территорияда бара ремонт, капиталь ремонт транзит трубопроводларның бөгенге көндә алар хәл итеп бетмәгән. Ярчалы җылылык шелтәрләре компаниясендә мәхәллә идарә итүче оешмасына караган йортларда җылылык график буенча 26 сентябрьдә биреләчәге турында хәбәр иттеләр. Мәргәм Файрушина, Луиза Сафуанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезне дә берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шылтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Тимер юлы вокзалы каршындагы җир асты кичү төзелеше ахырына якынлаша. Тиздән шәһәрдәшләр иң тыгыз хәрәкәтле юлларның берсе аша куркынычсыз йөри алачак. Ул кайчан ачылыр? Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Төзүчеләр вокзал ягындагы металл конструкцияләр һәм баскычлар җиткерү белән мәшгуль. Тоннель эшендә төзекләндерү эшләре дәвам итә. Җир асты кичүендә ремонт сентябрьдә тәмам булырга тиеш булган. Подрядчы оешма белгечләре сүзләренә караганда проектка үзгәрешләр кертелде. Шул сәбәпле төзелеш озакка сузылды. Элек тимер юл вокзалы ягыннан инвалидлар өчен махсус автомат күтәрткеч урнаштырылган булганнар. Тик хәзер биредә яңа пандус булачак. Завершаются бетонные работы, стены уже забетонированы. Осталось сделать пандус и лестницы со стороны автовокзала и вход металлоконструкции, и останутся отделочные работы. Практически идет к завершению все строительство. Шәһәрдәшләр тиздән җир асты кичүеннән йөри алырбыз дип өметләнә. Юл аша йөрергә хәзер куркыныч кына түгел, уңайсыз да, чөнки юл катламын төзекләндергәндә биек бордюрлар урнаштырылган. Светофор слишком быстро, мы не успевали даже пройти. Вот одну дорогу пройдешь, на другой стоишь. А сейчас нормально будет, что, все хорошо. Движение очень большое стало. И, соответственно, люди нарушают правила дорожного движения для того, чтобы успеть на газель, на автобус. Поэтому лучше через подземку спокойно перейти и сесть на свой автобус. Җир асты кичүендә төзелеш эшләре тәүлек буе башкарыла. Белгечләр ремонтны октябрь уртасында тәмамланыр дип вәгъдә итә. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Үшінші буын университеті оқушылар қабыл ете. Пенсия фонды идарасы һәм пенсионерлар союзы бірләшмәсе ярдәмендә узатырган укулар шәһәрдә 12-нче тапкыр оештырыла. Бу вакыт эчендә университетта 9000 пенсионер белем алган. Оқыту программасында компьютерда эшләү, финанслар, психология нигезләре, туган як тарихын өйрәнү, бакчачылык, дизайн, биотерапиясы фәннәре. Уку тулысынча бушлай, компьютер курсларын үтәргә теләүчеләргә гариза белән 25 сентябрьдән 27-нә кадәр иртәнге 10-нан көндезге 4-кә хәтле 32-дә 17 адресы буенча мөрәҗәгать итәргә кирәк. Белешмәләр өчен телефон номеры 8906 123 4080. Яш буынның туган телен өйрәнүгә кызыксынуын ничек арттырырга шулда Бөтен дөнья татар конгрессының шаллы бүлеге вәкилләре һәм мәктәп җитәкчеләре белән очрашу узды. Утырыш түгәрәк өстәл форматында үтте. Теманы хәбәрчебез Мәрьям Файрушны дәвам итә. Бала үз туган телен камил дәрәҗәдә белерме, юкмы, барысы да ата-анадан тора дигән фикердә Бөтен дөнья татар конгрессының шаллы бүлеге рәисе Галимҗан Зарипов. Бүген түгәрәк өстәл артына мәктәп директорлары, мәгариф идарәсе әгъзалары, язучылар, журналистлар җыелды. Әңгәмәнең төп темасы татар телен укытуга кагылышлы проблемалар һәм аларны чишү юллары. Бүгенге көндә 7 миллион татар Россиядә бар дип сөйлибез. Аның 6 миллионы бүгенге көндә инде укый да, яза да белмиләр. 4 миллионы татарча сөйләшмиләр. Бердән әти-әниләргә аңлату эшләре алып барырга, киңәшмәләр, конференциялар үткәрергә кирәк. Башлангыч класслардан башлап, 1-нче класстан башлап, татар милләтеннән булган балаларны барсындагы татар классларына, татар сыйныфларына бирә алсак, хәтта 9-нчы класска кадәр аларны татарча укыта алсак, безнең бу төп бурычыбыз менә шушы дип уйлыйм инде. Бүгенге көндә Шалуда 11 мәктәптә татар сыйныфлары бар. Балаларда туган телгә карата кызыксыну уятыр һәм аны үстерер өчен төрле түгәрәкләр һәм иҗади клублар эшли. Бүгенге көндә җәмгыять бик нык үзгәрә. Мәктәп кенә бөтен әйберне тартып була алмый, һәм менә шундый без килдек шундый әйбергә. Бөтен җәмәгатьчелек балалар укытуда, тәрбияләүдә үз өлешен керткәндә генә без киләчәктә үз урыныбызны тотып калачакбыз. Әлеге очрашуда Бөтен дөнья татарча диктант акциясын оештыру турында да фикер алыштылар. Ул 19 октябрьдә узачак. Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, яңалыклар. 16 октябрьдә Нур яшьләр үзәгендә җырлауки дип исемләнгән музыкаль бәйге узачак. Анда югары һәм урта уку йортлары студентлары, өлкән сыйныф укучылары катнашачак. Музыкаль бәйгедә үз осталыгын сынап карарга теләүчеләрнең гаризалар кабул ителә. Аларны 10 октябрь көндезге 4-кә кадәр электрон адреска җибәрергә кирәк. Бу сезгә эшкә соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Набережно-Челнинский государственный театр кукол открывает новый театральный сезон. Мы вас ждем у себя 13 октября. Сказка началась. Поступил свежий подсолнечный мед 660 рублей за 3 килограмма. Цветочный мед 800 рублей за 3 килограмма. Рынок Южный, павильон 24.